Бүгінгі тапшырыбызга бик жылы эчтәлекле котлау хаты килде. Бүген үзенең матур туган көнен кабатланмас олы 70 яшьлек юбилеен якташыбыз, Иске Кулаткыда гомер кичерише Ахтямова Әлфия Мясумовна каршылый. Оны әлеге күркәм юбилее белән котлап, иң изге теләкләрен дуслары Найля апа Узбекова, кызы Руфия, кияүләре Рафаэль, оныклары Эльнара һәм Рената, Найля апа Адельшина, кызы Эльвира, кияүе Фәрит, оныклары Ләйлә һәм Ильяс, улы Рафаэль гаиләсе белән җиткерәләр. Безнең якын дустыбыз Иске Кулатка районы Иске Зеленая авылында Мясум абый белән Факия апаның икенче балалары Әлфия дигән кызлары дөньяга аваз сала. Ул август айының 13-нче көнендә, язның бөтен муллыклары пешеп җиткәндә, игеннәр башакланганда, барча чәчеп үстергән уңышларга шатланып, яшәр вакытта туган. Укуын үз авылында мәктәбен тәмамлый, аннары Рязань шәһәренең техникумында агроном факультетын тәмамлап, юллама алып Иске Кулатка районына кире кайта. Аларның дөньяга 2 яраткан кызлары туа. Икесен дә алар бик матур тәрбияләп, олы тормыш юлына бастыралар. Әлфия Мясумовна бер үк урыннан кая да китмичә, 40 елга якын эшен дәвам итеп, шул урыннан мактау грамоталары, медальләр белән бүләкләнеп лаеклы ялга китә. Әлфиябез безнең дустыбыз, туганыбыз, киңәшчебез, ярдәмчебез, сердәшчебез булып, 47 ел дуслар булып бергә яшибез. Әлфиянең тормыш юлында югалтулар да күп булды. Ул әтисе Мясум абыйны, апасы Зәйтүнә апаны, сеңлесе Мәргүбәне, энесе Адылшаны һәм якын булган тормыш иптәше Дәүләтшаны да соңгы юлга озатырга туры килде аңа. Бар авырлыкларны да үз йөрәге аша уздырып, барысына да сабыр кылып, түземле булып кала белде. Ул бүгенгесе көндә дә Аллаһ Сүбхәнәһү ва Тәгаләнең кушкан туры юлыннан атлап, мәчеткә йөреп, дугалар укып, барча якын туганнары, дуслары белән үзенең олы яшьле туган көнен каршылый. Без, якын дуслары, Әлфиябезгә саулык, сәламәтлек, бәхетле озын гомер, дөньядагы булган барча яхшылыкларны телибез. Ул һәр вакыт шундый матур, ягымлы, йомшак күңелле, мәрхәмәтле булып, безнең дустыбыз белән дуслык җипләребез соңгы сулышларыбызга кадәр өзелмәсә яшәсәк иде. Дустыбызга 70 тулды. Күп диеп уйламагыз. Аңа күз тидерерсез, артык сыкланып карамагыз. 70 яшен каршылый ул бик яшь булып күренеп. Менә табынның түренә утырды әле менеп. Без дуслары җыелыштык тантаналы бәйрәмгә. Теләкләр эзләп торабыз, бүләк итеп бәйләмгә. Олы бәхет, яннарына кушабыз нык исәнлек, шатлык, куанычларында гомеренә җитәрлек. Бала оныклар янында дусларын хөрмәт итә. Бәхетле булып яшәргә бу дөньяда ни җитә? Сабырлыгың сары алтын, түземлегең кырычтай, киңәшләрең төпле синең, әйткән сүзең кылычтай. Алга таба бергә дуслар булып яшиек. Ахирәтем, җан дусларым, әлдә бар дип дәшиек. Хөрмәтле Әлфия Мясумовна, якын дусларыгыз, бала оныклары белән бергә сезнең күңелләрне ачып, юбилей хөрмәтенә матур җыр да яңгыратырга үтенәләр. Сорауларын кире какмыйбыз, кабул итеп алыгыз, бәхетле булып яшәгез. Гомер юлын узган чакта борылып карамадым. Гомер шулай узар диеп уйлап та карамадым. Узган гомер узар инде, узар дип елап булмый. Язылган кадәр яшәрбез, артыгын сорап булмый. Узган гомер узар инде, узар дип елап булмый.
Көрінмейді аққаны Дүние артынан қуа-қуа Сезілмейді узғаны Узған ғымыр узар енді Узады била болымай Yazылған қадар яшәрміз Артығын сұрап болымай Узған ғымыр узар енді Узады била болымай Yazылған қадар яшәрміз Артығын сұрап болымай Айлар артта қала Өмірлер ұзақ аман Қайтыр шара юғыткенге